Бүлекче белгечләре ойга бер тапкыр Түбән Тобын интернат мәктәбе укучылары белән төрле чаралар үткәреп килә. Инвалидлары декадасы кысаларында без барыбызда төрле программасы нигезендә кызыклы очрашу оештырылды. Балаларның һәркайсы анимацион чараларда бик теләп катнашты. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында алар безгә килеп, балаларыбызга үзләренең төрле мероприятияларын, кул эшләрен күрсәттеләр. Һәм инде без үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең күңел җылыбызны биреп, шушы тормышта үз юлларын табырлар дип ышанып калабыз. Киләчәктә инде аларга уңышлар, сәламәтлек телибез. Балалар безнең килгәнне бик яратып, көтеп каршылар инде һәрберсендә кочаклап. Без дә аларны сагынып торабыз, алар да безне теләп, төрле мероприятияләрдә катнашалар. Без инде аларны күбрәк конкурсларда катнашырга да мәҗбүр итәбез. Әле менә күптән түгел генә хәйрия марафоны булды. Без шушы хәйрия марафонына балалар үз куллары белән эшләгән әйберләрне алып килеп сату өлешләре оештырдык инде. Район социаль яклау бүлегенең гаилә һәм балаларга социаль хезмәт күрсәтү бүлекчәсендә Ликотека бүлмәсе эшләп килә. Белгечләр бу көнне Ликотеканың тематик уеннарын алып килгәннәр иде. Балалар төрле фигуралар ярдәмендә хыялларында булган серле шәһәр төзеде. Яңа ел алдыннан теләкләр үтәлә торган чорда һәр баланың күңелендә яшерен теләге дә бар иде. Безнең мәктәптә дә бик җанланып башланып китте шушы. Инвалидлар 10 көнлеге без бит инде мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән эшлибез. Һәм алар инде башка балалардан күп яклары белән аерылып торалар. Алар һәр нәрсәне үзләренчә кабул итәләр. Бик эмоциональ балалар. Чаралар үткәрелә. Балалар бик теләп кунакларны каршы алалар. Төрле мероприятияләрдә бик теләп катнашалар, мөмкинлекләреннән чыгып. Ярышлар бик күңелле һәм җылы шартларда узды. Балалар бик күп уңай эмоциялар алды. Чара азагында һәрбер балага күчтәнәч итеп туңдырма таратылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.